Кукмара районы Янил авылында урнашкан Кукмара аграр коллегиятында бүген икеләтә бәйрәм. Белем көне һәм заманча остаханәләрне ачу тантанасы. Бәйрәм линейкасында Татарстан Республикасының авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры урынбасары Рафаэль Фаттахов, Кукмара районы башлыгы Сергей Дмитриев, авыл хуҗалыгы кооперативлары җитәкчеләре, укытучылар һәм студентлар катнашты. Кукмара районы алдынгылар рәтендә генә түгел, алдынгы район шушы уку йортына җибәргән ата-аналарыбызны, барыбызны да бүгенге шушындый матур бәйрәм белән. Сергей Дмитриев әйтүенчә, Кукмара аграр коллегияте район өчен алдынгы белгечләрне әзерли. Студентларга белем алу өчен бөтен шартлар тудырыла һәм аларны тагын да яхшырту өстендә эш башкарыла. Бу территориядә без Янил территориясендә бассейнда салган планлаштырабыз. Бу инде әлбәттә сезгә кичләрен бассейнга барып, су кыйнап, көндезләр укып, ялларда шундый спорт белән шөгыльләнергә возможностьны киңәйтергә планлаштырабыз. Коллегиятта барлыгы 540 студент белем ала. Шуларның 130-ы беренче курс укучысы. Миңа агрономия бик кызыклы. Киләчәктә миңа ул кирәк булыр дип уйлыйм. Яратып укыйлар, укытучыларны хөрмәт итәләр, яраталар, укытучылар да үзләрен хөрмәт итәләр балаларны. Федераль грант хисабына 2 ай ярым эчендә мәгариф лабораториясе комплексында 4 яңа остахана һәм лаборатория төзелгән. Без катнаштык Россия күләмендә бара торган образование өлкәсендәге конкурста грант дибез инде. Һәм без аңа общем 54 миллион акча тотабыз. Моның инде 40 миллионы федеральный акча, 10 миллионы республиканский акча һәм 4 миллионы, 5 миллионы безнең үзебезнеке һәм работодательләрне. Авыл хуҗалыгы буенча мондый грантлар уку сыйфатын үстерүдә зур ярдәм күрсәтә. 59 еллык тарихы булган Кукмара аграр коллегияте республика һәм район өчен алдынгы белгечләрне әзерләүне дәвам итәчәк. Айслым Мөхәммәтҗанова, Марат Сибирҗанов, Азат Нигъмәтуллин, Татарстан яңалыклары.